физика, математика фәннәре докторы, Россия фәннәр академиясы, Татарстан Республикасы фәннәр академиясы академигі, педагог Камил Әхмәт улы Вәлиев 1931 елның 15 январында Тәкәніш, хәзерге Мамадыш районы, Шүләнгәр авылында күп балалы татар гаиләсендә туа. Әтисе Әхмәт Мөхәммәтҗан улы Вәлиев игенче крестьян. Гражданнар сугышы елларында Кызыллар ягында сугыша. Соңрак мөселман полка составында Түркстанда басмачылар хәрәкәтен бастыруда катнаша. Әнисе шул районның Кыравыл авылыннан Закир мулла кызы Махруй. Гаиләле булганчы авыл мәктәбендә балаларга башлангыч белем бирә. 1938 елда инде укый яза белгән Камил беренче сыйныфка барып, 2 ел эчендә 3 сыйныф программасын үзләштерә. 1940 елда аларның гаиләсе Саратов өлкәсенең Краснопартизанский поселогына күченә. Мәктәпне бик яхшы тәмамлаганнан соң, ул Казан университетының физика-математика факультетына керә. Профессор Семен Александрович Альтшулер шәкерте. Соңрак 1958 елда алар уртак ачышларын Альтшулер-Вәлиев механизмын тәкъдим итәләр. 1954 елда Камил Вәлиев эксперименталь теоретик физика кафедрасына аспирантурага кабул ителә. 1957-64 елларда Казан педагогика институтында укыта. 1959 елдан физика кафедрасы мөдире. 1958 елда кандидатлык диссертациясе, 64 елда СССР Фәннәр академиясының Урал металлар физикасы институтында докторлык диссертациясын яклый. 1964 елда аны илебез микроэлектроника сәнәгатенең бишеге булган Зеленоград шәһәренә чакыралар. Яшь галимне фәннең әлегә үзләштерелмәгән юнәлешләре белән бәйле проектларда катнашу мөмкинлеге җәлеп итә. Фәнни үзәк генераль директоры Лукин тәкъдиме белән ул физика секторын җитәкләргә алына. Әлеге сектор җирлегендә соңрак СССР электроника сәнәгате министрлыгының микроприборлар фәнни тикшеренү институты үсеп чыга. 1965 елда Камил Вәлиев яңа оешма СССР электроника сәнәгате министрлыгының молекуляр электроника фәнни тикшеренү институты директоры итеп билгеләнә. Ул илебезнең хисаплау машиналары һәм оборона системаларын комплектлаштыру өчен кремнийлы интеграль схемалар эшләү һәм аларны сәнәгать масштабларында җитештерүне оештыруга җитәкчелек итә. Җыеп әйткәндә, Камил Әхмәт улы Вәлиев микроэлектроника өлкәсендә фәнни мәктәп булдыра. 1974 елда галим микроэлектроника фәнни үзәген оештыруга Зеленоград шәһәренең фәне һәм сәнәгате үсешенә керткән хезмәтләре өчен Ленин премиясенә лаек була. 1977 елдан СССР Фәннәр академиясының космик тикшерүләр институтында сектор мөдире. 1978 елда СССР Фәннәр академиясының Лебедев исемендәге физика институтына күчеп, микроэлектроника лабораториясы төзи. 1986 елдан СССР Фәннәр академиясының микроэлектроника, 88 елдан физика технология институтлары директоры. 2007 елда ул квант компьютерлары лабораториясына җитәкчелекне үз өстендә калдырып, директор вазифасыннан китә. Камил Вәлиев төп эше белән бер рәттән гомере буе педагоглык эшчәнлеге алып бара. 1966 елдан профессор гыйльми дәрәҗәсендә Мәскәү электрон техника институтында лекциялар укый. 68 елдан физика һәм интеграль микросхемалар технологиясе кафедрасын, 2001 елдан Ломоносов исемендәге Мәскәү дәүләт университетының квант информатикасы кафедрасын җитәкли. Академик Камил Вәлиев илебез микроэлектроникасына нигез салучыларның берсе санала. Берничә монография, 600-дән артык фәнни хезмәт авторы. Төп хезмәтләре микроэлектрониканың физик һәм технологик проблемаларына, каты җисем һәм сыйыклык физикасына карый. Ул эшчәнлегенең барлык өлкәләрендә тирән из калдырган, сокланырлык кешелек сыйфатлары белән аерылып торган яңа буын галимнәр үстерүгә зур игътибар биргән,
3 дистәдән артык фән докторы әзерләгән остаз. Нам уже сегодня в принципе есть из чего строить мозг. Искусственный нейрон, этот маленький элемент мозга, практически уже почти создан. Я имею в виду его многочисленные модели. Но отдельный нейрон – это еще не мозг. Вся соль в том, как соединить эти 15 миллиардов нейронов в единую систему. Камил Әхмәт улы Вәлиев, Ленин премиясы, Азербайҗан ССР дәүләт бүләге, Россия Фәннәр академиясының Лебедев исемдәге премиясы, СССР оборона министрлыгы премиясы, Россия Федерациясы хөкүмәте премиясы, Россия Федерациясы дәүләт бүләге иясе. Шул исәптән дөнья күләм гыйльми җәмәгатьчелектә абруйлы Завойский исемендәге халыкара премияның Россиядәге беренче лауреаты. Күп санлы орденнар һәм медальләр белән бүләкләнгән шәхес. Академик Камил Вәлиев татар халкының тарихы, әдәбияты, сәнгате белән кызыксынып, Татарстан белән элемтәдә яши. Камил Вәлиев 2010 елның 28 июлендә Мәскәүдә вафат була. Мәскәү янындагы Перепечина зиратына җирләнә.